Қонақханабызға рәхмет етіңіз. Бұлғар радиосының баш мұхәррири, коллегабыз Илфар Кәримов белән әңгәмә кырабыз. Хәерле көн, Илфар исәбез. Хәерле көн. Илфар, менә көзен театрлар яңа сезон башлаган кебек, радиоларда инде җәйге ялдан җыелган тыңлаучыларына яңа программа әзерләйдер әлбәттә. Болгар радиосында нинди яңалыклар бар икән? Дөрестән дә табигать яз көне яңарса, радио телевидениедә әлеге яңарыш көз көне күзәтелә. 1 октябрьдән Болгар радиосында яңа сезонга чыкты. Безнең инде дулкыннарыбызда яңа тапшырулар барлыкка килде. Иң беренче без радио тыңлаучыларны иртәнге чәй тапшыруы белән уятабыз. Алар моңарчы иртәнге 7-дән 10-га кадәр сөйләгән булса, хәзер инде иртәнге 6-дан ук эшкә керешәләр. Турыдан-туры эфирда радио тыңлаучылар белән аралашып, аларның кәефен күтәреп, аларны йокыдан уятып, Шәйләр иртәләгән була. Шәйләр иртәләде безнең әйе. Хәзер инде алар менә шулай 4 сәгать эфирга чыгам. Шулай ук без кич белән халык эштән кайтканда да аларны өйләренә озату максатыннан WhatsApp шоу дигән тапшыру башлап җибәрдек. Монда инде 3 егет кичке 6-дан 8-га кадәр көн дәвамында булган яңалыкларны сөйләп, шаяртып, кызыклы форматта менә шулай машинада радио тыңлап кайтучыларга күңелле эфир оештыра. Инде тапшыруларга килгәндә, радио тыңлаучыларыбыз яхшы беләдер, моңарчы безнең дулкыннарыбызда 1 сәгатьлек узын тапшырулар бар иде. Ул да булса тормыш алифбасы, нокта тапшыруы, шулай ук инде хак дин тапшыруы. Алар күбесенчә кич белән 9-да 1 сәгатьлек форматта чыгалар иде. Хәзер инде без тыңлаучыларга җайлырак булсын өчен аларның вакытын кыскарттык, ләкин алар эфирга ешрак чыгачак. Әйтик, шул ук нокта тапшыру бу инде халыкка юридик консультация бирү, аларга ярдәм итү. Ул көн аралаш чыгачак, ләкин инде 5 минут форматында, сорау-җавап форматында. Чөнки хәзерге вакытта менә шушы ритмлы заманда 1 сәгать буе радио тыңлап утырырга кешенең мөмкинлеге дә юктыр, теләге дә юктыр. Инде менә шушы кыска форматтагы тапшырулар күбрәк игътибарны җәлеп итәр, аларны тыңлаучылар күбрәк булыр дип уйлыйбыз. Телевизион сюжет форматына якыная инде, озынлыгы буенча. Дөресен хәзер менә теге тикшерүләр күрсәткәнчә радионы 7-15 минуттан артык кеше күбрәк тыңламый. Чөнки һәрбер кеше кайдыр ашыга, кемдер эшкә, кемдер ашарга пешергәндә дә бит инде сәгатьләр буе радио тыңлый алмыйсың, игътибар башкага юнәлтелә. Шуңа күрә инде без тапшыруларны менә шушы кыскарак форматта эшләп карарга булдык. Димәк, шелтәрдәге үзгәрешләр шулар белән бәйле башлачак. Әлбәттә, яңа сәхифәләр барлыкка килде. Безнең инде Болгар радиосы ул барыбер гореф-гадәтләребез, йолаларга йөз тотып эшли. Әйтик, сүзлек сәхифәсе. Бердә инде без төрле кулланылышта сирәк очрый торган татар сүзләрне аңлатма бирәбез. Аларны нинди җөмләдә кулланырга була. Айгөл Хәйруллина әзерли әлеге тапшыруны. Шулай ук Айгөл Хәйруллинаның менә сәхнәдә эшләгән тапшыруы кабат радио эфирында инде ул бара иде. Моңарчы ул зәңгәр экраннарда да чыга иде. Каналында һәм инде октябрь айыннан ул кабат ТНВ каналына әйләнеп кайтачак. Менә шулай Болгар радиосы студиясында төшерелгән тапшыруны инде тамашачылар телевизордан күзәтә алачак. Тамашачыларыбыз зарыгып көтәдер инде минем уйлавымча концертларына. Ул мәсьәләне әйтәгез. Чынлап та менә пандемия вакытында ярты ел диярлек бер җирдә бернинди концертта үткәрелмәде һәм Болгар радиосында апрель аенда булырга тиешле концерт үткәрелми калды бит. Дөресен моңарчы безнең ай саен диярлек концерт була иде һәм менә шушы пандемия башлаганнан соң инде концерт дигән сүзне гомумән онытырга туры килде, сагындырды. Безне генә түгел, тамашачыларны дадыр. Без март аенда, апрель башында әзерләнә идек Чаллыга барырга, үткәннәр сагындыра дигән концерт программасы белән һәм ул концертны без күчердек 30 октябрьгә менә Аллага тапшырып башлап карыйбыз. 30 октябрьдә инде без Чаллыга җыйнабыз. Шулай ук безнең көтеп алынган ел вакыйгасы ул Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Аны да без планлаштырабыз. Инде 12 декабрьдә без кабаттан тамашачылар белән, тыңлаучыларыбыз белән пирамида концертлар залында очрашырбыз дип уйлыйбыз, өметләнәбез. Алла бирсә шулай булсын иде инде. Иншалла шулай булсынырга насыйп булсын. Рәхмәт. Радиода һәр вакыттагыча эш кайный. Без сезгә уңышлар телибез. Тыңлаучыларыгыз көннән-көн артсын. Рәхмәт. Студиябызда кунакта Болгар радиосының баш мөхәррири Илфар Кәримов булды. Кунагыбыз белән саулашабыз, тапшырубыз үз эшен рекламадан соң дәвам итәр.